Бар тапшыруыбызны да карап баручы күркәм тамашачыбыз Мәскәү шәһәрендә гомер кичерүче Эльмира Тиминдарова бүген почтабызга тагын бер җылы котлау хаты җибәргән. 1986 елның 6 ноябрендә бу дөньяга минем якын дустым Курамшина Гөлнара Җәвдәтовна Бахтиевка авылында аваз сала. Хәзерге көндә ул Сызрань шәһәрендә гомер кичерә. Шунлыктан бу сәламем Самара өлкәсенә очачак. Безнең дуслык елларыбыз Гөлнара белән мәктәп бусагасыннан башланып китте. Беренче сыйныфка ике матур кыз булып, зуп-зур ак бантлар бәйләп барганыбызны бүген дә хәтерлим мин. Балачагыбыз безнең 21 гасыр балаларыныкы сыман түгел иде. Кәрәзле телефоннар да, интернет та, аралашу челтәрләре дә юк иде бит. Безнең бөтен вакытыбыз урамда уйнап йөреп, чаңгы, чанада шуып, кар бәрештән уйнап, шалашлар тезеп, бер сүз белән әйткәндә рәхәтләнеп узды. Бүген дә искә алып, сөйләрлек, күрешкәч көлешеп хәтергә төшерерлек мизгелләр күп ул. Мәктәпне тәмамлагач, билгеле төрле шәһәрләргә китергә туры килде безгә барыбызга да. Барыбыз да үз тормышын башлап җибәрдек. Гөлнара белән без һөнәрне дә тигез сайладык. Икебез дә шәфкать туташлары булдык. Яшәгән җирләребез арасында чакрымнар күп булса да, шөкер дуслык җебе өзелмичә, һаман аралашып яшибез. Сирәк күрешсәк тә телефон, интернет аркылы булганнарны искә алып, бүгенге хәлләрне белешеп, кайгы борчуларны уртаклашып, шатлыкларга бергә куанышып яшибез без. Гөлнара, мин бик шат синең белән таныш булып, дус булып яшәвемә. Син чын мәгънәсендә вакыт белән сыналган дус. Сиңа бөтен серләрем дә сыя. Мин беләм, ярдәм кирәк чакта мөрәҗәгать итсәм, киңәшең дә, вакытың да миңа табылачак. Гулям, синең гаиләң дә таң калырлык, күпләргә үрнәккә куярлык. Янәшәңдә сине яраткан һәм хөрмәт иткән сөекле тормыш иптәшең Ленар. Сөеп туйгысыз ике гүзәл чәчкәләрегез Тагирчик һәм Алиночка бар. Мин сезгә гел сыкланып карыйм, һәм бер үк күзләр генә тимәсен иде сезгә дим. Гаиләгезгә кайгы борчулар килмәсен, гел сезгә уңышлар юлдаш булсын. Әле генә нәни кызлар идек. Китап, дәфтәр тартып йөридек. Каярада инде улыгаеп, дустым синең белән элгердек. Туру белән елмай, бул кояштай, нурлар шәшсин тирә-ягыңа. Синең җан җылысы якыннарыңны тартып торсын һәр чак яныңа. Күңел кояшыңның нурларын тигез үләш, бер үк кызганма. Үзеңә дә нурлар булып кайтыр, тик сабыр ит бераз, аз гына. Җан җылыңны тигез үләшеп тә, үзең салкынлыктан эшесәң, хыялларың сиңа канат куйсын, сөю белән тулсын күңел кәсәң. Хыяллардан җылы үрә белсин, алар ярдәм итәр авыр чакта. Тик күңелең генә суынмасын, бызланмасын синең бер вакытта. Алсу таңнар сөю бүләк итсен, кояш нуры бирсен җылылык, айның нуры сине серле итсен, йолдызлардан алсын яктылык. Шык тамчысы кебек сафлык ятсын, күңелеңнең һәр бер кылында. Ихлас булсын, шул вакытта бәхет булыр синең кулыңда. Кадерле Гөлнара, дустыгыз Эльмира Тиминдарова Мәскәүдән махсус күчтәнәч итеп видеоролик та җибәргән. Бергәләп аны карыйк әле. Подружка светлорусая, забыть твои глаза и голос с ноткой грустною, и трудно, и нельзя. Удача дело случая, но как иначе быть? Мы обе верим в лучшее и обе любим жить. Женская дружба не отдыхает, всякое в этой дружбе бывает. Но если нужно, очень не нужно, ты будешь рядом, правда, подружка?
моею душой. Ты вся такая разная, мне хорошо с тобой. Что вместе было пройдено, не спеть и не забыть. Мы обе очень гордые и обе любим жить. Женская дружба не отдыхает, всякое в этой дружбе бывает. Но если нужно, очень не нужно, ты будешь рядом, правда, подружка. Мажорными аккордами грохочет небосвод, и белою смородиной по мокрой крыше бьет. Дорога черно-белая, опасно